Әлеге техника безнең ике төрле рукав белән җиһазландырылган. Һәм алар рукавлар бер-берсенә шушындый соединительдә тоташтырылалар. ГАЗ-33 машиналарында янгын сүндерер өчен бар җиһазлар да бар. Ул КАМАЗ кебек үк 3 тонна су сиптера ала. Аның каравы 300-рак, барысы да газ белән йөри. Биектау районындагы урманны янгыннан саклау үзәгендә машина ачкычларын дистанцияны саклап тапшырырга тырыштылар. Битлекләр киеп, перчаткадан. Шунда ук яңа янгын сөндерү машиналарын сынарга кирештеләр. Барлыгы 6 машина, барысы да районнарга юлга чыкты. 2011 елдан бирле Улашка Республика Татарстанның урман пожарлары булганы юк. 9 ел дәвам итә. Бу бүгенге көндә бирелгән техника безнең республикадагы урмандагы янгыннарны булдырмауга тырышу. 6 апрельдән көзгә кадәр урманнарда янгынга каршы туру режимы кертелде. Урманнар хәзер коры. Хәзерге көндә яфраклар белән чирәм бик коры уже. Бу көннәр коры торуына сәбәпле шулай. Янгын чыгу куркынышы бармы, көчлеме? Янгын чыгу куркынышы бүгенге көндә бик көчле. Бу транспорт безгә бик мөһим, чөнки алар бик мобильный. Яңа алар любой төрле җиргә керә алалар, алар вездеходлар. Әлеге машиналар экология илкүләм проекты кысаларында алынган. Урманнарны саклау төбәк проектына быел Татарстанда 197 миллион сум акча бүленгән. Барлыгы 35 техника сатып алыначак. Бу янгын сөндерү машиналарыннан тыш кизү туры комплексы, югары басымлы янгын сөндерү җиһазы һәм культиватор. Биектау районыннан Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.